Бүген Кәрим Тинчуринның туган көне. Танылган драматургның дөньяга килүенә 127 ел. Быел беренче тапкыр аңа дигән чәчәкләрне хатыны каберенә түгел, Архангел зиратына китерделәр. Зираттагы зур чокырга күмелгән репрессия корбаннары арасында Кәрим Тинчурин жасады да бар. Моңарчы шулай дип фаразланган булса, хәзер бу факт махсус документ белән расланды. Тулырак Ләйсән Вафина. Шофер мондагы бер йөрүче кешегә әйткән, менә көндә китереп монда чукырга аталар. Аннан бераз җир сибәләр дә тагы дип. Ул аны яшертен генә әйткән, әйтергә ярамаган. Шул рәвешле Архангел зиратында 3000-гә якын репрессия корбаны күмелә. Алар арасында Кәрим Тинчурин жасады бармы? Бу сорауга моңарчы төгәл җавап булмаган. Хатыны Заһидә үләр алдыннан Кәримгә дигән чәчәкләрне минем каберемә салырсыз дип әйтеп калдырган. Бик озак эзләнүләр, архивларда казынуларда нәтиҗә бирми. Ел башында алдык ФСБдан хат. Без аларга запор ясаганык. Һәм анда әйтелгән. Шушында Архангел зиратында күмелгән Кәрим Тинчурин дип. Һәм шушы селлада аның менә исеме дә язылган. Шуңа күрә хәзер ел сайын без аның туган көнендә 15 сентябрьдә шушында килеп, аңа чәчәкләр куячакбыз, дуга укып, аны искә алачакбыз. Кәрим Тинчуринның иҗатына һәрчак зур игътибар булды. Сүнгән йолдызлар, җилкәнсезләр, Американ, Зәңгәршәл спектакльләре татар милли драматургиясенең легендасына әйләнгән әсәрләр. Тагын шунысы мәгълүм, бик драматургның үлеменнән соң Салих Сәйдәшев иҗат итүдән туктый. Әгәр дә Кәрим Тинчурин булган булса, музыкальный драма жанры безнең сәнгатебездә Сәйдәшев белән бәйләнеп шундый югарлыкка күтәрелер иде. Бөтен дөньяны шаккатырлык музыкаль драмалар язырга мөмкинлек туган булыр иде. Ә бит нинди фаҗига, кешенең иң үсеп талантының чәчәк аткан вакытында юкка чыгу. Кәрим Тинчурин музеендагы КГБ биргән 1987 елгы белешмәдә драматургның күмелгән урыны билгесез диелгән. ФСБдан алынган быелгы документ исә моны инкар итте. Бу хат хәзер тарихи документ. Ул Кәрим Тинчуринның фотолары, шәхси әйберләре белән бергә театр музеенда сакланачак. Бөек драматургның туган көне уңаеннан бүген Кәрим Тинчурин театрында зур фестиваль ачыла. 7нче тапкыр узылучы чара быел халыкара дәрәҗәсен алган. Театраль форумга казах, башкорт, хакас, чуваш һәм татар театрлары чакырылган. Икенче төрле бу чараны халыклар дуслыгы фестивале дип атарга мөмкин. Ул атна буена төрле милләт вәкилләре өчен аралашу, тәҗрибә алмашу мәйданына үреләчәк. Җиңүчеләргә Бәллүр Кәрим сынын тапшырачаклар. Ләйсән Вафина, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы.